Басуларда игеннәр өлгөрүп килә, быел һәр бер төк кадерле. Котлаулы табигать шартларында үстерелгән икмәкне югалтуларсыз җыеп алырга кирәк. Механизаторлар алда торган бурычның җаваплылыгын яхшы аңлый, шуңа күрә комбайннарны урып җыйга әзерләүгә елдагыча зур игътибар бирелә. Зәй районында да бу эш тулы куәтенә бара. Теманы Зәйдәге хәбәрчебез Әдилә Борханова дәвам итә. Әлегенә ремонттан чыккан комбайннар бер-бер артлы агрофирма бүлекчәсенә кайта. Районның барлык хуҗалыкларында уракка чыгачак техникаларны әзерлиләр. Ремонтник магайлар бөтен кайышларын алыштырганнар. Әйбәт, яхшылап тарттырып куйганнар. Зәй шикәр агрофирмасының алдынгы комбайнчысы Шәйхенур Миникеев уракка төшүне түземсезлек белән көтә. Комбайнының һәр шөребен җентекләп тикшерә. Быел ул 40-нчы җәен урып җыю эшләрендә катнашачак. Узган сезонда New Holland TS56 комбайнында 2234 тонна икмәк суктыруга ирешә. Быелгы уңыш та яхшы булырга охшаган ди. Безнең быел урожайлар начар түгел матур күренә. Безгә шуларны югалтусыз җыеп алырга кирәк. Тиз кыска сроклар вакытында. Шулай, булай икмәкле матур. Шәйхенур абыйның 2 улы да быел комбайн руле артына утырачак. Алар да кичкенәдән икмәк кадерен белеп үсәләр. Безнең поколение үсеп бара, безне алыштыра яшьләр кирәк, яшьләр. Яшьләргә нәрсә дип әйтәсем килә. Стимул бары эшләгән кешегә зарплатасын вакытында бирәләр, әйбәт түлиләр. Хит кайда эшләсәң дә акчасы әйбәт. Отлично. Эшләргә була. Быел район кырларында 50-дән артык комбайн икмәк суктыруда катнаша. Тиздән барысы да әзерлек сызыгына куелачак. 10 июльдә исә махсус комиссия тарафыннан уракка чыгачак техникаларның әзерлеге тикшереләчәк. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Татарстан яңалыклары, Зәй районы.